Для меня это перепись 5-я по счету. Работаю я контролером. Отличается эта перепись тем, что в прошлый раз мы в 2010 году на бумажном варианте работали. Было сложно, конечно. А на этот раз намного упростили работу. Будем работать на планшетах. Цифровая форма работы. Я думаю, все у нас получится и будет все хорошо. Әйе, исәп алучыларның заманча электрон планшетлар белән тәэмин ителүе дә бу җан исәп компаниясының бер үзенчәлеге. 6 октябрь көнне узган исәп алучыларның укулары да нәкъ шушы заман техникасына өйрәнү, ягъни планшет белән проблемалар туса, хәтер картасы хата бирсә ни эшләргә? Контрольчылар шул сорауларга җавап алды. Бөтен Русия җан исәп компаниясында ничек катнашырга мөмкин? Моның 3 юлы бар. Беренчесе, исәп алучының йортыгызга килүен көтеп, аның сорауларына җавап бирергә. Икенче юл исәп алу компаниясында интернет челтәре киңлекләрендә катнашу, бланкларны узаллы тутыру. Әлеге максатта дәүләт хезмәтләре порталында махсус бит булдырылган. Быелгы чара Русия тарихында беренче тапкыр санлы исәп алу технологиясын куллану белән истәлекле булачак. 3нче юл. Стационар исәп алу участогына килү һәм бланкларны шушында тутыру. Бу исәп алулар безнең район өчен бик тә кирәк, чөнки без белергә тиеш, без нинди халык яшәй, нинди күләмдә, численсе күпме, һәм инфраструктураларны белергә, кайда мәктәпләр төзергә, кайда клублар ачарга, кайда эшчеләрне, халыкны эш белән тәэмин итәргә, бу экономиканы күтәрү өстендә эш итәргә. Шуңа бу чара бик мөһим. Барыбыз өчен дә, барыбыз да актив катнашсак, соннарыбыз түгәр булса, киләчәгебез әйбәт булыр. Район халкы шушы вакыт эчендә 15 октябрьдән 14 ноябрьгә өйдәрәк торып, по возможности инде ишекләрне ачып, һәрбер переписчикка ашык йөз белән сорауларга җавап бирсәләр әйбәт булыр иде. 29 сентябрьдән контролерлар эшләй башлады. Алар укыдылар. Хәзер авылларга чыгып адресларны карап йөриләр, уточнять итәләр списокларны. Шуңа күрә без инде переписканы ныклап әзерләнәбез. Эпидемиологическая обстановка карап, bütün условияларында үтәргә тырышабыз, маскалар киеп йөрибез инде. Исәп алучылар килгәндә, үзегез өйдә булмасагыз, сезнең өчен анкетаны туганнарыгыз тутыра ала. Шунысында әйтергә кирәк, исәп алучыны өегезгә, фатирыгызга кертү мәҗбүри түгел. Урамда, ихатада гына да җавап бирергә мөмкин. Бүгенге көндә районыбызда бөтен Русия җан исәп чарасына әзерлек кабул ителгән план буенча бара. Райондагы торак пунктларының картографик материалларының төгәллеген тикшерү эше күптән инде тамамланды. Илеш районы буенча барлыгы 1 инструктор, 10 контролер, 58 исәпкә алучы эшләячәк. Алар өчен һәр даим махсус укулар оештырылып тора. Әйткәндәй, бөтен Русия җан исәп компаниясын район сыйфатлы итеп үткәрергә әзер. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.